Үзеңне таныр өчен дә кешеләрне танырга кирәк бит башта. Чөнки кешеләр белән аралашкач, эшләгәч, һәр кешенең холкын, фигылен күрәсең һәм тоясың. Менә шундый тоемлау, сиземләү булгач, шул инде фикерләрне син инде әсәрләреңә дә төшерергә тырышасың. Кайсы образ булай, кайсы булай, кемнең холкы, ничек менә шуларны проблема, һәр тормышның проблемаларына бәйләп яза башлагач, инде менә ниндидер аларны кеше күңеленә күтеп керерлек яза аласың икән, димәк, әсәр укыла икән, әсәр чөнки укыр өчен языла. Димәк, күпмедер дәрәҗәдә инде укучыларга татар әдәбиятына өлеш керта алган дигән сүз. Әгәр дә инде тагын да китапларың кичләрдә ятмаса, аны кешеләр укылса, бу инде язучының бәхете дип уйлыйм мин. Шулай. Әгәр дә инде менә монда күп сөйләп булмый, күп сөйләделәр, биография сөйләүдәген тегесе дә монысы бик кирәк ди. Чөнки тамашачылар нитәргә мин бер генә юмор әсәре. Мин инде менә ул 14нче китап, теге әсәрләрнең күплеге, романнарның күплеге белән мактанып булмый, әсәрләрнең эчтәлекле булсыннар, кешеләр күңеленә якын булсын ул. Кайбер кешеләр фәлән китап язар фәлән дип сөйләнәләр дә, әмма ләкин менә тапшырылмаган хатлар берәү генә, әмма ул халык күңеленнән чыкмый да чыкмый.